Урматтуу радио тыңлоочулар, бүгүн бизде конакта тонылган еш Гүлназ Султанова. Һәм инде бик күп радио тыңлоочуларны кызыксындырган суроо Гүлназ согынуу жырынын туу тарихын сөйлөп кетели. Бәхет эзлим, дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннен көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда. Yıldızlarga uğrilse de boyum, tomurlarım jirge beylenyen, sismelerinin sırlı şildir evvel, min jirlıysa jirga eylemeyen, canga yakın kişilerim bilen, kaynap yaşayım sırlı kalada, emme düşlerimde yalan ayak, balını boylap şabam hamanda. Uyum nişik rəxət miңа, barlığını ғана білсәм дә, сиңа қайтқаш мин ғапға диванам, кім булсам да қая йөрсәм дә, жанға якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялан аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам